2 көндә генә хиджама ясарга өйрәнеп буламы? Кайсы бер көннәрдә гомумән ясатырга ярамый хиджама дип әйтәләр. Хәтта үлемгә дә алып килергә мөмкин дип. Дөресме бу юкмы? Ничә яшьтән ясарга ярый хиджаманы? Сездән соң мин балага уздым дип әйткән кешеләр бармы? Менә мин YouTube'та карадым, миңа күрсәтте, миңа әнием врач. Димәк, сездә әлеге хиджаманы популярлаштыруга үз өлешегезне керткәнсез булып чыга инде Татарстанда, Казанда. Керткәнбездер. Шулай булгандыр. Кайнар сәлам барыгызга да. Бу Димәк дип аталган подкастның чираттагы чыгарылышы һәм аның алып баручысы мин Илүзә Касыймова. Һәм бүген бездә кунакта Хиджама Суны клиникасының генераль директоры Тимур Әхмәдянов. Әйдәгез әле иң башта үзегезнең клиника турында берничә сүз белән кыскача гына сөйләп китегез әле. Нәрсә белән шөгыльләнәсез? Сез бит инде биредә хиджама гына куймыйсыз, әлеге процедуралардан тыш тагын нәрсәләр керә бирегә? Основной безнең хиджама, аннары массаж, сүлек, пиявки вручение, массаж, пиявки, косметология и спа. Спа бу сауна шикелле була. Бер җирдә мочада кирип була, массаж да ясап була, хиджама ясап була, стильный зонада хиджама инде, спа зона отдельно. Полный отдых, расслабление и так далее. В основном безнең хиджама. Иң беренчесе хиджама. Кайчаннан бирле эшли башлады әлеге клиника? Һәм Казанда гынамы сез? Бүгенге Казанда гына беренче клиника ачтык 17 елда. 17 елны. Икенче клиниканы проспектта ачтык 20 елда. Пандемия вакытында. Үзегезгә килсәк, сез хиджаманы кайчан куя башладыгыз кешеләргә? Кайчан кызыксыну уянды шушы процедурага дип әйтик? Мин 14 елны Египетта, Мисырда укыдым. Шуннан укып кайткач, хиджамага укыдым. Араб телен укыдым 5 ел, аннары хиджаманы укыдым. Специальный клиникада, врачта, докторда. Аннары шул 14 елны без монда кайттык та Россияга. 14 елны башланды инде хиджама ясату, уку шу вакытларда, шу елны. Шушы клиникада эшләр өчен нинди белем булырга тиеш? Медицина белемеме яки инде шушы хиджамага гына өйрәнеп, курслар үтеп, шушында эшләп буламы? Курсларына үтеп эшләп булмый бездә. Обязательно минимальный медицинское образование булырга тиеш. Медбрат, медсестра, бездә врачларда эшләр, врач-терапевт, врач-кардиолог, то есть төрле фәннәрдән врачлар эшли. Без медобразования без алмыйбыз эшкә клиникага. Шунысы бар. Шулай ук хиджама буенча төрле курсларда хәзер саталар, өйрәтәләр. Сез моңа ничек карыйсыз? 2 көндә генә хиджама ясарга өйрәнеп буламы? 2 көндә бик авыр булыр өйрәнеп чыгарга. Без 5 көн өйрәтәбез. 5 көн эчендә. 5 көн булса, безнең программа буенча 5 көн эчендә Казанга килеп укыса була. 2 көндә, бераз җитмәс, наверное. Өстән генә булыр инде ул анда. Бераз. Димәк, сезнең клиникада укыту процессы да бара. Укыту бар бездә. Һәм бик актуаль сорау, хиджама ни өчен нәкъ менә хәзерге соңгы елларда бик популяр? Ни өчен аны алданрак без белмәдек һәм игътибар нәкъ менә соңгы 5-6 елда гына барлыкка килде әлеге процедурага? 5-6 ел элек хиджама бар иде монда Казанда, Татарстанда. Бик әз иде. Күп кеше белмәйде. Аннары ясаган кешеләр дә әзрәк иде. 1-2 кеше иде бөтен Казанга. Наверное, без килгәч, без укыта башладык башта. Аннары гына клиника ачтык. Кеше бит укугач якынрак була. Укып чыкса, бренди фәнгә, хиджамага укып чыга икән, ул якынрак була, аңлый нәрсә икән, ничек, нинди файдалар бар. Укыман кеше аңламый. Шуңа белгән кешеләр күбәйде, хиджама ясый кешеләр күбәйде. Бездә тырыштык инде кешеләргә аңлатырга хиджаманың файдалыгын. Шуннан башлангандыр дип әйтеп була инде. 5-6 ел как раз без 17 елны клиника ачкач, шу вакытларны уже более-менее популярный була башлады. Димәк, сездә әлеге хиджаманы популярлаштыруга үз өлешегезне керткәнсез булып чыга инде Татарстанда, Казанда. Керткәнбездер. Шулай булгандыр. Хиджаманы ясатыр алдыннан нинди кагыйдәләр бар? Кешегә нәрсә эшләргә кирәк? Ясый торган кешегә или ясый торган кешегә дә һәм ясатырга килгән кешегә дә.
ясы торган кеше обязательно укып чыгара тиеш бу предметка, бу фәнгә, обязательно укырга тиеш. Укымыйча менә мин YouTube'та карадым, миңа кеше күрсәтте, миңа әнием врач, әтием врач, мин бөтен әйберне беләм, андый кешеләрне күргән бар. Ул дөрес түгел. Бик хәтәр, опасно андый кешеләргә хиджама йөргә. То есть укымаган кешегә инде, любой предметка укырга кирәк. Нәрсә булса да, компьютер эшлиме, хиджама ясыймы, укып чыгарга кирәк, обязательно. Әле сәламәтлек белән бәйле булгач, инде бөтенләй куркыныч алай торып кешегә нәрсәдер эшләү. Куркынычы бар. Шуңа беренче очередь кеше ясыйган, кеше хиджама ясый икән, укып чыгарга тиеш. Обязательно. Пациент турында әйтсәк, беренче кирәкми, килсен, ятсын. Главное, желательно хиджама алдыннан ашамаска инде, хотя бы 2-3 сәгать. Нәрсәгә? Ише белән ята инде ул. Ише тулык булса, ашказан тулык булса, ише белән ята, кушеткага. Бераз может тошнота булырга, может, кемдер кусып та җөргә может. И аннары күп китапларда языла, белгән кешеләр әйтә, что на голодный желудок файдалырак. Ашамыйча ясасаң хиджаманы, иртәнге вакытта ясасаң, файдасы күбрәк. Ашыгач килсә, кеше хиджама ясарга тоже ярый. Ләкин файдасы күбрәк на голодный желудок дип әйтәм. Ничә сәгать барырга тиеш менә бу процесс, яки аның кайсы җиргә куюына карап вакыты көйләнгәнме? Обычно 1 сәгать. 1 сәгать ясала, аркага ясала, бөтен тәнгә ясап була. Башка да, биткә дә, аркага да, аякларга да, кулларга да, бөтен җиргә ясап була хиджама, белсәң, ясарга белсәң генә инде. Күп кеше аркага гына ясый. Башка җирләргә курка ясарга. Нәрсә курка? Укып чыкмаган, белмәгән, өйрәтмәгән бер кеше дә. Шуңа бөтен җиргә куеп була хиджама на самом деле. Кайда банка куела, шунда куеп була хиджама. Шунда ясап була бөтен җиргә. Хиджаманы ясатканнан соң, ничә көннән соң ваннага керергә, душка керергә ярый, һәм мунчага кайчан керергә мөмкин? Душка 1-2-3 сәгатьтән соң керергә була. Урысча әйтим әле, мочалкой не тереть. Через 2-3 часа после хиджама можно сходить на хиджам, сходить в душ, сполоснуться, если есть желание. Если правильно насечки. Насечкалары дөрес булса, дөрес безопасный булса, душка кергә ярый. Мунча, бассейн, спортзал, анда 2-3 көн дип әйтәбез безнең пациентларга, 2-3 көн кергә ярамый. Кирмәсен, бассейнга, мунчага йөрмәсен 2-3 көн. Ялтырга тиеш кеше. Хиджама. Көннең кайсы яртысында хиджаманы ясау файдалырак һәм кайсы вакытында ясарга киңәш ителә күбрәк? Кайсы яртысында иртәнме кичме? Кайсы бер китапларда әйтелә, иртән яхшырак дип әйтелә. Файдалырак иртәнге вакытта. Ләкин кешенең авыртуы булса, берәндәй проблем причинасы булса, любой вакыт ясарга була. Иртән булса да, кич булса да, төн булса да, көндез булса да, кыш булса да, җәй булса да, любой вакыт ясап була хиджама. Ихтияҗ булса, ясарга кирәк. Кешенең башы авырта икән, аны икенче көнне иртән көтәргә дөрес булмаса, әйме? Башы авырта хәзердә, кичкә башы авырта икән, сразу ясап була хиджама. Биле авырта икән, или икенче авыртуы бар икән, любой вакыт ясап була. Иртән дә кичтә. Ләкин кайсы бер китаплар әйттем, әйме? Иртәнге вакытны файдалырак бу для профилактики. Для профилактики больше. Аңлашылды. Кайчан ясалырга киңәш ителми, кайсы кешеләргә ясарга ярамый? Бәлки авыру нинди дә булса авыру бардыр, һәм шушы авыруга ярамый хиджама тыелган дип әйтәләрдер. Андый авырулар булса да, икенче җирләргә куеп була. Например, на урысча әйтсәк, противопоказания бит әйтәбез без. Какие противопоказания есть в хиджаме? Есть общие такие прописанные противопоказания относительные и абсолютные. От абсолютных противопоказаний, когда вообще ни в коем случае никогда этому человеку делать хиджам нельзя, никуда, вообще ни на какое место, и вообще никогда такого не бывает. Андай бер юк. Була ясасаң, табарга була.
относительное противопоказание — это временное ограничение, либо количество, либо временное ограничение, либо ограничение количества банок. Например, беременная женщина. Аның ишине, аякларына ясамасқа лучше. Но желкелеріне, арқасына яссақ була, башына яссақ була хиджама. Кайсы вакытта кирәк булса, әйме? Тагын менә шулай ишеткән бар. Дөрес микән, юк микән? Кайсы бер көннәрдә гомумән ясатырга ярамый хиджама дип әйтәләр. Хәтта үлемгә дә алып килергә мөмкин дип. Дөресме бу, юкмы? Бу бераз диндән килә. Кайсы бер хадислар бар шундай. Ләкин бу хадислар достоверный түгел. Алар дөрес дип әйтеп булмый аларны. Бар бит төрле хадислар. Бар достоверный, ложный, придуманный и так далее. Шуңа мы за основу брать нельзя такие хадисы, где говорится, что там, понедельник, вторник, среда делать хиджаму нельзя, будет вред, будет там болезнь и так далее. Бу хадислар дурыс түгел дип әйтергә була инде. Недостоверный. Шуңа икенче хадислар бар. Кайда Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям ясаган хиджама, когда была необходимость. Аяғы ауырткан икән, сразу ясаган аягына. Ауыртудан, әйме? Башы ауырткан икән, сразу ясаган хиджама башына, потому что менә хәзер ауырта. Кайсыдыр көнне, кайсыдыр айны, көнне, төнне, кич көтмәгән. Необходимость бар икән, менә хәзер ауырту бар икән, хәзер булышырга кирәк кешегә. Бу дары капкан шикелле инде. Баш авырта, дары каптың, ә монда киресенчә дары капмыйсың, хиджама куясың. Шундый хадислар бар, менә сразу ясаган хиджама. Көтмәгән нидер көн вакытны, нидер көнне. Шуңа без монда можем вывести какой-то вывод, да, что можно делать хиджаму тогда, когда есть необходимость. Вот нужна сейчас хиджама, нужно человека лечить сейчас, значит сейчас делаем. Ничего яшьтә ясарга ярый хиджаманы? Тагын да менә хиджама ясарга белә икән кеше, любой возрастта ясап була. Кайсы бер кеше интернетта яза, интернетта күп әйбер язылган, да, кайсы бер әйтергә может балаларга ярамый хиджама ясарга. 10 яшьтән ярамый, 10 яшь хәтле, 12 яшь хәтле, 18 яшь хәтле ярамый. Мин алардан сорыйм, 17 яшь булса ярамый что ли? 18-дә ярый, 17-дә ярамый. Нәрсәгә ярамый? Ул бу нәрсә бу? Юридический момент или физиологический момент, нәрсәгә ярамый? Кеше аңлата алмый. На самом деле, кеше белә икән үзенең эшен. Ясарга белә икән хиджама. У балага да ясый ала, улы кешегә да ясый ала, хатынларга да, ир-атларга да ясарга белә икән, ясап була. Главное белергә кирәк. Балаларга күп банка куйга ярамый. Берне, икене җитәрлек. Балаларга просто так для профилактики тип или для эксперимента тип ясарга ярамый. Почему? Потому что банка куясың, аларга бераз дискомфортно, аларның стресс, напряжение, да хуже может быть. Балага хиджама ясарга необходимость булса гына. Ауырту бар икән бренди, без предполагаем, что вот мы можем помочь этому ребенку с помощью хиджама. Тогда можем сделать, если наш опыт и практики позволяет. Это может быть одна банка, может быть 2 банки. И пару капелек выйдет в крови, этого будет достаточно, и в этом будет польза. Файдасы шунда була. Яхшы. Димәк, ничә яшьтә булуга карамастан бүтән кешегә дә ясарга мөмкин. Мөмкин, ләкин белергә кирәк. Белеп ясарга кирәк. Менә балага ясаганда бер дәрәҗә дип әйтәме? 25 яшьлек иратка икенче төрле вообще подход. Балага бер подход, улы кешегә бер подход, карт кешегә икенче подход. Белеп ясарга кирәк. Файдасы нидән гыйбарәт? Нәкъ менә шушы хиджаманың нинди авырулар булган чиракта булышырга мөмкин? Бүтән авыруга да дәвама бу. Кемдер әйтә, хиджама не панацея, хиджама не средство от всех болезней. Ансы да дөрестер. Без икенче төрле әйтәбез. Арабча әйткәндә хадиста әйтелә, арабча имя, хайру ма тадавайтум бихи аль-хиджама. Самый лучший способ лечения, который вы можете использовать, в принципе, в общем, да, это хиджама. Но монан башка икенче хадислар тоже бар. Хиджама турында түгел. Икенче про другие способы лечения тоже хадис есть. Поэтому надо смотреть,
қарау керек. Хиджама можно применить практически при любой болезни. Қолданырға бұла. Қолансақ ярай. Нәтижесі бізден тұрмай. Мен шунсын анырға керек. Бізден сәбәп ясау, қол бәне үшлейбіз әйме, кішіге бұлышабыз, хиджама асыбыз, может быть, анда массажда құшырбыз, может, сүлік қойырбыз, может быть, просто сүләшіп алырбыз кіші бәне, біз сәбәп ясыбыз. Нәтижесі бізден түгіл, бізден тұрмай. Аллахтан тұра. Біз бұлышабыз, нәтижесі Аллахтан әйме. Шуңа бүтін ауыртулардан қолданырға хиджама білән ярай. Ләкин тағында бір тапқыр айтайым, біліп ішіға керек. Біліп. Білір үшін ұқыра керек. Кімгәдір бір банкы көбірек бола, бір банк қоясың, ұжу аныңа ауыр бола. Баша еліне құсас келе. Кімгәдір 20-30-40 банк қойсаң да нормально. Тұрып кете, спортзалға бара, ері, үшлей и нормально. Шуңа һәр бір кішіге индивидуально қарап, состояниясын ясара керек, біліп ясара керек, опыт боларға тиіш, практика боларға тиіш, теоретический білімлер боларға тиіш, практический и так далее. Хәзер файдасы турында сөйләшкәч, тагын бер сорауны бирмичә мөмкин түгел. Күп кенә тапкыр ишеткән бар, бала таба алмыйча интеккән хатын-кызларга да нәкъ менә хиджама ясаганнан соң балага уздым дип сөйләгәннәр бар. Бу чынлап та ярдәм итә аламы һәм ничек медицина ягыннан ничек аңлатыла бу? Медицина ягыннан карар керек, кемдә проблема. Ират булса, на чистый медицинский терминология урусча әйтим, у мужчин обычно две проблемы. Это либо количество, либо активность, плохая активность сперматозоидов. Хиджама напрямую влияет на эти два показателя. На количество и на активность этих двух показателей. То есть сперматозоидов, да? Если мы делаем хиджаму, то из нашей практики, бывало и за одну процедуру, бывало и за 10 процедур человек получал результат в виде зачатия. Хатын-кызлар турында айтсак, иратлар турында сөз бітті әйме, анда біраз ауырақ деп айтып була. Но мында тағын первичное бесплодие можно выделить и вторичное бесплодие. Первичное, когда женщина никогда не рожала, там можно быстрее получить результат, если же другие условия тоже совпадают. То есть другие условия, это может быть у мужа, чтобы не было проблем, да, с системой. Религиозные тоже причины могут быть, тоже очень важно. Про это сейчас отдельно не будем говорить, но есть определенные причины, по которым человек не может зачать ребенка. Анары хатын-кызларга вторичное бесплодие айтсак, то есть она когда-то рожала, но сейчас через какое-то время они воздерживались и снова хотят забеременеть, не получается. Тут посложнее бывает. Я из практики говорю, біздің практикадан бойынша ұзағырақ хиджама ясыра туры келе, может быть 5-8-10 процедура ясыра керек нәтижеге қатылы. Нәтижесі болсын үшін әме, до результата. Но в чем преимущество хиджама, әме? В том, что у него нет каких-то определенных противопоказаний, как передозировка. В отличие от таблеток и так далее, гормональных и негормональных, хиджаму можно делать до результата. Нәтижесіне хәтлі хиджаманы ясап була, дұрыс ясасаң. Қайсыр вақытына тапқыр ясаң, кемдер айтыр, көп була еш, анемия була, қан көп шыға, кішіге, наоборот, хуже станет время, но мұнда біліп асыра керек. Сколько банок и какой промежуток между процедурами. Правильно подобрать для пациента и провести курс лечения. Если правильно подобрать и правильно провести этот курс лечения, тогда можно делать до результата. С определенными перерывами там и так далее. Түрлі нюанслар бар инде. Сіздің өзіңіздің мұнда ұшырашқаныңыз бар ма менә тұрмышта? Килеп, менә сізден соң мен балаға уздым деп әйткән кешеләр бармы? Клиникада и бар. Отзывлар тоже бар. Телеграмда, Инстаграм жайды буламы сізден да? Россияда тыйылған социаль шелтерлердің Шундай бар енді бізде видео отзывлар, письменный отзывларда, то есть пациентларда андай практика бар. Шулай ук менә әйтеп киттегез бит әле. Ел дәвамында куйсам була, 10 тапкыр куйсам була дип, елына ничә тапкыр куярга мөмкин хиджаманы бармы аның саны түгел? Бүтін кешегә бер сан юк. Һәрбер кешегә отдельно, индивидуально. Кемгәдер елына бер тапкыр җитә. Например, бер көнне генә
біздің пациентны қарсы алдым. Мен, говорит, я, говорит, 2 года назад делал хиджаму у вас от головной боли. И все, 2 года прошло, его не беспокоило. 2 года. Аныңа еждәлік бір тапқыр ясарға ме? Ясады да, все, баш ауыртмай, все нормально. Кімгәдір ай сайын ясарға керек. Шундай ауыр хронический ауыртулар бар екен, анда көбірек ясарға керек. 2 атна сайын ясап була хиджаманы кімгәдір. Кімгәдір ай сайын, кімгәдір 2 ай сайын. Для лечения деп айтсақ, то есть шифалық үшін еме, анда отдельная программа, курс прописываем обязательно, либо 2 недели, либо 3 недели, либо каждые 4 недели до результата с какими-то комбинациями, там, перерывами, может быть, что-то добавим, там, массаж, хиджама, пиявки, то есть в комплексе лучше, конечно, воздействует на тело. Біз міне сөйлешебіз, хиджама дейбіз, бәлки міне қараушылар арасында, тыңлаушылар арасында бардыр әлі шундай кішілер, алар бүтінлей оңламайдыр, нәрсе ол хиджама екенін. Қысқаша ғана, нәрсе ол міне хиджама? Хиджама қысқаша айтканда қан шығару. Банка құйылады, тәңге, арқаға, башқа, қолға, аяққа, ішке де бұла құйып, банка құйылады, біраз 2-3 минут тұра құйға шайма. Банканы алып қоябыз да, кішкене генә аккуратный, безопасный насечкалар асыбыз. Кире банканы құябыз, аннары қан шыға банка ішінде. Қоланы суыртабыз. Қоланы суыртабыз, қан шыға. Мында стерильность боларға тиіш, обязательно чиста боларға тиіш, бактерицидный лампа боларға тиіш комната дайме. Отдельный кушетка, простерилизованный, то есть обработанный боларға тиіш. Обработка поверхности кожи, то есть арқасын тоже чистартарға керек специальные средстволар, то есть чисталар боларға тиіш, обязательно. Аннары бұл банка астында, банка ішінде қан жиылғаш, аны алып қоябыз, тан кері қоябыз, алабыз, кері қоябыз, 2-3 тапқыр бір жерден. Бір орыннан, әйме. Шулай бір банка құйып бұла қайсы бір кішілерге, кімгәдір 10 банка, 15 банка, 20 банка, ну, среднем 15-20 банка құйылайын бір кішіге. Кімгәдір зір, кімгәдір көбірек. Бұл процедура, мен историяны қарадым, әйме, до Советского Союза болған, кім білә мені, кім китаплар оқи, Антон Павлович Чехов кім білә екен, біләрім, мектепте оқыған кіші бардыр мұнда. Бұларға тиіш. Өзінің китабында яза хиджама турында. Поэзия, или повесть его называется «Мужики». Кімге қызы екен, ізләп, табып, сатып алығыз. Мен аны ізләп, табып, сатып алдым өзім. Повесть «Мужики». Анда главный герой из Москвы вернулся в деревню, в то время алкоголизм полный, то есть ишайынды ауылларда бұл ауыртып кетті, бек ұзақ ауырты, история бойынша еме, китап бойынша, повесть бойынша бір лекарьны шақырдылар, и онда яза, мы сидим и смотрим, как банки наполняются кровью. То есть шундай текст был яза, Чехов. Мында бит кімдер айтыра можно, ана просто банк құйған, то есть бұлаш, или вақытны банк құйғанар, больницалар тоже. Жылытып әйе. А мында Чехов яза, Антон Павлович, қоғын білен тұлына банка. То есть анда насечкалар болған, банка құйылған, и қан шыққан, әйме. Единственное, мында көп банка құйды, анда рассказ бойынша, әйме, где-то 12, получается 24 банка, и кіші өлді. Шу главный герой өлді бұл китапта, әйме. Анда ведь стерильность тоже болмаған, уақытны. Стерильность екенін тоже кіші білмеген уақытына. Хирургия, стерильность деген әйбірлер, 18-19 век примерно вообще появился. Не помню, ничего, но может шуның ішінде өлгендер бұл кіші. Шуңа стерильность боларға тиіш, чисталық боларға тиіш, одноразовые банки, амында лекарь келген, может быть, не одноразовые өлді. И қанда көп шыққан, банкалар көп шық қойғандар шуңа. Алай ярамай асырға. Аннары после Советского Союза тоже китаплар бар. Мында в основном Бурятиякларда врачлар тоже көп китаплар жазғандар. Мындай, российские врачлар эме. Бурятияда анда в основном Монголия якында эме. Шундай халық. Алардың тоже китаплар бар, хиджама турында көп сөз жазғандар, медицинские исследования и так далее. То есть Россияда бұл хиджама бұлған әлік вақытны. Нәрсеге әзейген или біткен, потому что стерильность.
не соблюдалось, смертность была высокая после таких манипуляций, связанных с кровью. И поэтому просто запретили, сказали: ребята, вы неправильно делаете, у вас стильниц нету, у вас пациенты умирают, давайте мы это сейчас прекращаем делать, просто банки ставим. А, наверное, банки тоже убрали постепенно. Ну, естественная причина, да, то есть тут никакого заговора нет, никто там, фармацевты сейчас не сказали: давайте хиджаму берем и сейчас будем таблетки продавать. Нет, это был естественный процесс, когда просто врачи боролись с распространением инфекции через кровь, да, и запретили делать хиджаму в определенный момент, и это перестало быть популярным. Сейчас это восстанавливается. Почему? Потому что мы все знаем, что такое стерильность, что такое бактерии, что такое вирусы, и поэтому мы делаем это правильно, чисто и стерильно. Поэтому сейчас набирает популярность. Это ответ к первому вопросу, который сегодня был. Рахмет. Бірінші тапқыр ешіттім, что Чеховның әлігі әсері турында тауып оқисы болар. Хам банкаларға келгенде де, банкаларны үйге алып қайтып кетерге ярыма, хам кире келгеш аларны куйырға ярыма. Бір генә тапқыр куллануы штамы банка? Бізде клиникада бір тапқыр ғана қолданабыз, анары тапшылайбыз, отправляем на утилизацию. Это называется отходы класса Б, предметы, которые касаются крови, их обязательно утилизируются по медицинскому, там, по санпину. Отдельная упаковка, отдельные там специальные пакеты, отдельные урны. Забирает специальная компания и сжигает за городом. Шундай тәртип. Бірақ келсе, мына менің өзімнің банкалар бар, сағазалы менің банкалар білен, біз айтамыз: кел, мында банкалардан қой, мына полкаға айма, біз біздің банкалардан ясибыз хиджама, сіңа бесплатно береміз, выделяем специально для тебя отдельный комплект банок, вот давай, ложись, делаем. Біз солай ясибыз. Это безопасней, потому что қойсы бір кішілер бик нашар тұталар у банкаларын, қоядыр соқылдар нашар жерде, пішірақ жерде, машинада, гаражда. Шуңа небезопасно. Чисталык ягынан дұрыс түгел. Хиджама ясату ничә сум гадәттә? Һәм ул нәрсәгә бәйле? Банка сонынамы, синең авыруыңамы, нәрсәгә бәйле? Сәгать буенча. Bir saat boyunca, 1 saat 2800 бар, 3100 врачларда, врач с высшим образованием болса, 3100 қалған медперсонал 2800. Рамазан айында хиджам куярга ярыймы, әгәр дә син уразада булсаң? Монда 2 риваят бар. 2 мнение дип әйтик. 2 фикер. 2 фикер. Беренчесе ярамый тиелгән. Уразада, кеше уразада именно Рамадан айында уразада икән, хиджам ясатырга вообще ярамый ни в коем случае. Икенче мнение, икенче фикер ярый хиджам ясатырга. Кайсы дөресрәк? Икенчесе дөрес. Икенче дөресрәк. Монда төрле алимларны, белгән кешеләрне, шейхларны тыңлап карасак, именно икенче мнение, икенче фикер более правильный и достоверный дип булайны. Нәрсә өчен аңлатып китәргә кирәкме? Кирәк. Менә бар безнең диндә хадис, просто хадис, да, а есть другой хадис, который его отменяет. Есть отменяющий, есть отмененный. Вот этот первый хадис, который говорится, что нельзя делать хиджаму, автор хаджим валь махджум, по-арабски говорится, да, испортил пост тот, кто делает хиджаму, и тот, кому делать хиджаму, этот хадис отмененный. Другим хадисом, который приходит уже через год после этого, после первого, где говорится, что пророк Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям сделал себе хиджаму во время поста. Ораза айында үзенә хиджама ясаган. Аннары сахабаларны карасак, без дин яктан әйтәбез инеме? Ярым әйтәбезме хиджаманы. Аннары сахабаларны карасак, китапларда языла, аларда кушалар хиджама ясара не запрещают. Хиджама ясара ярый дип әйтәләр, кирәге булса, авырту булса. Ләкин монда бар кагыйдасы бар моның. Кеше хиджама өчен авырып китсә, шу авырту өчен хәл, точнее, хиджама ясатып хәл китсә, шуның өчен ашап ичеп уразасын булса, шунда хиджама ясара ярамый. Шуңа хиджама ясарга ярый ураза вакытында, ләкин аккуратно, әкрен генә, әзләп кенә, главное уразасын булмасын. Анда кан чыгач, кеше ашамый, допустим, ураза кирде, кичкә таба башы авырта башлады, хиджамасыз килә, ярыймы, ярый. Уже ярты көн үтте, ашамый йөри, кан чыга, хәле китә, аннары
шу хәл китеп, әле ифтарга хәтле вакыт бар, уразасын бузырга может. Шулай ясарга ярамый. Ясасагыз да хиджаманы әкрен генә, әзләп кенә, то есть күп банк куярга ярамый. Карап ясарга, билеп ясарга пациентны карарга кирәк. Индивидуальный подход, как обычно здесь тоже. Хәленә карап. Необходимость бар икән, ясарга ярый. Разрешается. Дин буенча разрешается ясарга хиджама ураза вакытында. Рамадан айы булса да, икенче айларда булса да кеше ураза тута икән. Мин даже могу сказать, хиджама даже благо и милость для людей, которые держат пост. Бик зур нигъмәт мусламаннарга, кем ураза тута, менә ураза тутасы киләме? Допустим, баш авырта, может бил авырта, нәрсәдер авырта, әйме? Таблетка эчәсе килмәй, уразаны бузасы килмәй. Нишләргә? Хиджама ясатырга мөмкин. Түзәсе килмәй, таблетка эчәсе килмәй, уразаны бузасы килмәй. Нишлибез? Хиджама ясатабыз. Бик зур нигъмәт бездә бар, хиджама бар. Хиджама ясыйбыз, авырту бетә, уразада бузылмый. Ләкин ясасак, белеп ясарга кирәк. Нукталарын и банкаларын күп куймыйча. Әзләп кенә. Баш авыртудан ураза вакытында 2-3 банк куйсак та баш авырту бетә. Кимгәдер 5-6 банкы кирәк. Ну, әз генә банкы куеп, баш авыртуын, бил авыртуын битереп була. Аның билгеле бер нокталары менә бар дидегез бит. Аларны атлас бар дип беләм. Шуннан карап куялармы? Кайсы җиргә куйсаң, кайсы җирдән авыру бетәчәк икән, авыртуы мәсәлән, тәннең. Менә интернетта күп атласлар йөри. Әйе. Алар дөресме? Кемдер куллана? Мин яратмыйм дип әйтеп булмый, кулланырга. Кулланмыйбыз да без, әйме? Без икенче схема буенча укытабыз. Мы обучаем по анатомии, по расположению внутренних органов, по системам. Использование вот этих готовых атласов немного опасно. Например, основном атласлар китайский медицинадан келген. Китайслар, да, анда бу атласлар ясалган иглоукалываниедән алынган. Шуның өчен анда карасак, менә фотография карасак, интернеттан просто атлас для хиджама дип эзләп карасагыз, анда бик күп кичкенә нокталар бар. У кичкенә банкы вообще бер кеше кулланмый. Куллана обычно нормальный зур банкалар, анда куйып та алмый шуга күп банканы. Бу иголкалар чыккан, инелердән, иглоукалываниедән. Бу беренче сәбәп. Кулланасы килмәй, кешене укытасы килмәй и лучше не пользоваться. Икенче проблема. Бу атласта, например, ясалган 20 банка. Например, высокое давление. При высоком давлении ставьте вот эти банки, 20 банок. Шулай дип ясалган. Ну, примерно, вообще белмим атласны. Ятлаган да юк. Ну, для примера. Бер кешегә бу 20 банка куеп була, икенче кешегә 20 банка куеп булмый. Аныңа авыр булырга может. Шуңа шундый шаблонный подход всем подряд. Вот этот атлас одинаково делать, это опасно. Потому что кому-то можно эти 20 банк поставить, а кому-то опасно эти 20 банк поставить. Нужно не 20, а, допустим, 7 только поставить. То есть шундай нюанслар бар, әйме. Шуңа бер кешегә дә, бер кабатта да шаблонный подход в медицине, его невозможно, это неправильно. Одни и те же таблетки, кого-то лечит, кого-то калечит, правильно? Кому-то дозировка повышена нужна, кому-то дозировка понижена нужна. Поэтому, да, карарга кирәк. Хиджама то же самое. Белеп ясарга кирәк. Кемгәдер 2 банка, кемгәдер 20 банка. А бу схемалар, Атлас одинаковый для всех. Ну, шаблон буенча гына эшләп булмый димәк. Опасно. Әйе. Хәтер. Шушы урында сезгә инде рәхмәт әйтәсе килә һәм сездән берничә киңәш менә караучыларыбызга, тыңлаучыларыбызга, гадәттә безнең килгән кунаклар үзләренең әйтер сүзләрен, әйтеп бетермәгән киңәшләрен биреп бетерәләр. Шуңа күрә сез дә рәхим итегез. Рәхмәт бик зур. Хиджамага язылыгыз. Үзегез генә түгел, әти, әниләрегезне обязательно яздырыгыз. Бу ул кешеләргә менә бик кирәк әйбер. Ул кешеләргә обязательно. Сөйләсәм нәрсә өчен монда бик озак сөйләп була. Ул кешеләрнең каннары куе, сосудлары сужается сосуды, да? Повышенное давление, сахар повышенный, риск, очень сильный риск инсультов, инфарктов
из-за повышенного давления, из-за узких сосудов все сжимается, да, атеросклеротические бляшки на сосудах образуются. Бик опасно. Шуңа хиджама расширяет сосуды, разжижает кровь, уменьшает вот эти бляшки атеросклеротические, которые на стенке сосудов, понижает давление, понижает уровень сахара. Без даже эксперимента садок клиника, да? Сахар мерили, холестерин мерили до и после хиджама. Зафиксировали все документально, на фото, на видео, все результаты. Шуның үшін хиджама керек лайбер. Яқсыра керек. Рахмат. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Бөтен сөйләгән мәгълүматларыгыз, бөтен биргән киңәшләрегез инде файдага гына булсын дигән теләктә калабыз һәм шушы урында саубуллашабыз. Бүген бездә кунакта булды Хиджама Суны клиникасының генераль директоры Тимур Әхмәтзяров. Тагын бер тапкыр бик зур рәхмәт. Һәм бик зур рәхмәтебезне белдерәбез Китап радиосына әлеге студияны безгә биреп торганнары өчен. Һәм әлбәттә инде рәхмәт сезгә, кадерле тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз, укучыларыбыз, безнең белән бергә булыгыз һәм безнең подкастларны карагыз. Барыгызга да пока-пока.